Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Начар төш күрсәк, нәрсә эшләргә? Имам Муслим хадисләре җыентыгында Җабир радиллаһу анһудан хадис риваят ителә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Берәрегез төнне начар төш күреп уянып китсә, сул ягына 3 мәртәбә төкерсен һәм 3 тапкыр Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итсен, шайтаннан яклауны сорап. Ягъни мөмкин аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип 3 мәртәбә әйтергә. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: икенче ягына әйләнеп ятсын дип. Имам Муслим һәм Бухари хадисләре җыентыгында Абу Саид аль-Худри, Аллаһ аңардан разый булсын, шулай ук китерелә хадис. Башы аның шундый ук әмәләкин азагында әйтелә, шуңа күрә хадистән өзек кенә. Һәм ул тешне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: берсенә дә сөйләмәгез, һәм ул теш сезгә зарар китермәс. Имам Муслим хадисләре җыентыгында шулай ук китерелә Абу Хурайрадан, Аллаһ аңардан разый булсын. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: ул тешне берсенә дә сөйләмәсен һәм торып намаз укысын дип әйтелә ул хадистә.